Ассаламу алейкум, исемем Равил. Мин Мәскәүдә яшим. Тумышым белән Үзбекстаннан Тукай районының флешмобына кушылырга телим. Шигырь ана догасы. Менә кич, зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып, көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын, иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арыган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда өрме итләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Ана шул өй ичендә ястуыннан соңра бер карчык намазлыкка утырган, бар җәһәннәм күңлене арчып. Күтәргән кул дугага ят итә ул шунда үз улын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мискенемнең тамча-тамча күзләреннән яшь. Карагыз, шул дугама инде Тәңре каршыны бармас.